Рәмия, әйдә, күңелле уен уйнайбыз. Әйдә, уйнайбыз. Хәзер мин сиңа татар халкының көн-төн дигән уенын өйрәтәм. Бәлки, Алмаз белән Римазга да өйрәтерсең. Алайса алар бер уенда уйный белмиләр. Ярый. Безгә бер ябалакны сайлап алырга кирәк. Алмаз, Римаз, кайсыгыз ябалак була? Бәлки, санамыш әйтерсез. Әке, бәке, кыяк, сәке, өрімшек, син калыптыр энемшек. Димәк, Алмаз ябалак була. Ә без калган уенчылар, кышлар булабыз. Ябалак төн дип кычкырганда, безгә хәрәкәтләнергә ярый. Ә көн дисә, барыбыз да катып калырга тиеш. Кем селкенә, шул уеннан чыгарыла. Уен бер генә кыш калганчы уйнала. Уенны башлыйбызмы? Әйе. Төн. Көн. Рамай, минем киләсем килә. Рәмия, җиңәсең килсә, түз, селкенмә. Рамай, кайчан ябалак төн дияр икән?